Мына ошондой бирин башкырт кыздары ыйлagandардын айтып айтмайынча өкмөнүм бирин Әулия бир Олатаева Нуритдин Олатай айта турганы бирин Башкыртстаныбыздын киләсәге башкырт кыздары йөрәге астында йөрүтөт дегенде. Шуга мына Зайнулла ишан конференцияда бул нисек бәяле икәнен тагы айтып үтәм килә. Мына яшерин түгел, минең эргәмдә ошо күренеш булды. Безнең менән бергә эшләгән бер башкорт кызын ошолай итеп янәмәһе Зайнулла ишандың бәрәкәте сит якка күскән, шунда барып укыһаң, һиңа файдалы булыр дип, башкорт кызын шул якка укырга алып китәләр. Безнең менән Султан Әулия кырына бар. Унда үзеңнең халкыңны ихтирам итәргә, үзеңнең телеңде ихтирам итәргә өйрәтәләр. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Унһыз киләсәк юк дип. Нитәбез юк тыңламаенча шул сит якка сыгып китте. Күпмелер шунда мәдрәсәдә укыганнан һоң ул шул сит як кешегә, шунда булган кешегә өченче кәләш булып сыга. Өченче кәләш булып сыгала, шуның Башкортстанга эшләргә кайта. Һәм дә шул як сит яктың газетын таратып йөри әле. Уннан һоң, уның артыннан ияреп тагыла берничә кыз шул якка укырга сыгып китәләр. Һәм дә укырга сыгып китәләр дә шунда тагыла икенче, өченче кәләш булып сит якта торып калалар. Зайнулла Ишан Олатаев шул тиклем халкына тогрылык һәм дә шул тиклем халкына һөю тәрбияләй. Үзенең догаларында минең башкорт кызларым сит якка барып калып, шунда торып калганнар дип кылды микән? Шуга Аллаһ